Елның төп вакыйгаларының берсе Болгар радиосы 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 12 декабрьдә үткәрелә. Әлеге вакыйганы күзәтү һәркемгә насыйп булачак, чөнки тантана турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Әлеге премиянең максаты халык күңелендә үз урынын тапкан җырчыларны һәм җырларны барлап алтын фондка кертү, легендар җырчыларның иҗатын саклау һәм яктырту белән бер рәттән яшь җырчыларны танытуга үз өлешен кертә. Алар өчен ул стимул һәм илһам чыганагы булып тора. Үзенчәлеге буның интерактивлыгы. Без инде шушы концерт дәвамында әле бүләктә уйнатачакбыз. Ул да булса iPhone-ның соңгы моделе. Безгә тыңлаучыларыбыз үзләре алтын хит дип санаган җырның исемен язып җибәрергә тиеш. Күпләрне кызыксындырадыр инде милли премия кемнәргә тапшырыла соң дип. Бу әлбәттә бөтен татар эстрадасына бәя бирү түгел. Бу фәкать Болгар радиосы фикре, аның тыңлаучыларының фикре. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән оештырылган Яңа йолдыз беренче телевизион музыкаль проекты финалына әзерләнә. Җиңүче исеме 13 декабрь көнне филармония сәхнәсендә узачак гала концертта билгеле булачак. Бу хакта Яңа йолдыз проектына багышланган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Бер ай дәвамында жюри сайлап алган 12 конкурсант Мәскәү продюсеры Лина Арифуллина җитәкчелегендәге төрле остаханәләрдә сәхнә теле, ораторлык осталыгы буенча дәресләр алды. Репертуар туплады. Телевизор караучылар һәр катнашучының гаиләсе андагы мөхит белән таныша алды. Гала концертта яшь башкаручылар татар эстрадасы җырчылары, остазлары белән дуэт башкарачак. Яңа йолдыз исеме дә шул көнне билгеле булачак. Катнашучыларны аларны берсендә үпкәләтергә дә теләмисең. Аларның инде әлбәттә канатландырып та җибәрәсең килә. Шулар арасынан сайлап аласың. Төрле кеше үзенең һөнәрен, мөмкинлекләрен күрсәтергә килә. Кем ничек үз алдында куя бит инде максатны. Әгәр дә ул куйган булса, бу проектта күренергә генә дип, димәк ул күренгән генә. Я булмаса, кирип чыгыйм әле дип кергән кеше булырга мөмкин. Шулай бит, кирип чыккандыр. Инде я булмаса мин җиңеп, тагын алга барырга дигән уйлар, теләкләр белән килсә, әлбәттә, без аны күргәнбездер һәм аны ачырга ярдәм иткәнбездер дип уйлыйм.